Тәлгат Галиуллин, Сәйит Сақманов, Төнге юллар. Үндүртенче бүлек. Ялдан сөйгәнен сагынып, наз теләп кайткан Ринал Абдуллович көтелмәгән хәлне гаять авыр кабул итте. Дөньясы иң кирәк җиреннән убылып төшкәндәй булды. Чөнки ул Әнисәне бик яратты. Алар бик еш булмаса да очрашып яшәделәр. Бер-берсенә игътибарлы, назлы, тәрбияле булырга тырыштылар. Үзеннән шактый өлкән, акыллы ир белән кавышу күңелле, рәхәт булса да, бу очрашулардан Әнисә әйтеп бетергесез ләззәт, дөньяны оныттырырлык сөю-сөешү рухы кичермәде. Язмышы өчен әһәмиятле, башкачарак яшәеш көткәндәй, күңеле эзләнде, юксынды. Әнисә үзе аңа өй туфлиләре алган булды, янәсе ул кигән аяк киемнәре очрашулар турында өйдә хуҗа барын искә төшереп торсыннар. Шуннан соң инде министр урынбасары башка киемнәрендә китереп куя торган булды. Шифоньерда ирләр пычмагы пәйда булды. Хәзер аларның берсе дә кирәкми. Өендә кичке ашны җылытып, хатыны көткән Риналга Әнисәсе белән кыска вакытлы кавышулар бик җиткән иде. Фатир саклаучысына бүген бик катлаулы көн булды әле. Арылды, бер стакан чәй оештыр да урынны җәйлип, яңа гәзитләрне караган булып, үз ятагында һаман да яшь ханымның җылысын тоеп йоклап китү рәхәт иде. Аның күңеле сизенә, мондый очрашулар гына Әнисәгә җитми. Аңа гаилә башлыгы, янында төне буе йоклап яткан ир кирәк. Ләкин тәрбияле ханым тагын китәсең инде абзыкай дип уфтанса да, хатыныңны ташла да миңа күчеп кил дип кысмый. Булганыннан канәгать чырай ясый белеп яши бирә. Малайын үстерә. Теләсә кайсы солдат кичен казармага кайтырга тиеш дип, Ринал мондагы тормышы үзәктә иң мөһиме тегесе бурычкына мәгънәсен белдерергә ашыга. Иртәгә үк моторым чыгып китәр идем. Балалар бар. Гаиләләре туып килә, яхшы түгел. Без синең белән барыбер бергә булырбыз. Минем соңгы мәхәббәтем, аккыр җырым син, Әнисә. Тегесе сүз булсын өчен генә, булмас, ышанмыйм. Тагы да яшәрәкне табарсыз әле дигән була, һәм тиз генә аш-су бүлмәсенә кирип китә дә, савыт-сабаны гадәттәгедән катырак шалтырата. Хәтта берәр чынаяк астын идәнгә үк төшереп җибәрә. Шул арада Илдар кайтып керсә, Ринал абзыкай өчен җайлы вакыт башлана. Ханым бар игътибар назын улына юнәлтә. Шишендерә, ашарга әзерли, мәктәп хәлләрен сораштыра. Министр урынбасары йомышка вакытсыз кергән кешедәй урында таптана да «Мин киттем» ди. Әнисә юри артык игътибар биргән улын калдырып, үкенечле, сагышлы итеп елмая, тәшвишле тавыш белән «Исән булыгыз» ди. Киләсе очрашуга кадәр дигән җөмләне министр урынбасарына үзенә әйтергә туры килә. Юлда кайтканда ул үзенең намусын тынычландыра. Әнисәгә күчеп килсәм, аның малайы бар. Усал гына күренә, бүре башын бүреккә салсаң да тәгәрәп төшә диләр. Рәтләп исәнләшә белми, карт көнеңдә чит ят бала көненә калсаң, иманыңны шкырыр. Ни өчен һәр улы мәхәббәт ЗАГС белән тәмамланырга тиеш? Булай гына очрашып, яратышып яшәү ярамаганмыни? Һәр күрешүне бәйрәм итеп кабул итеп, иркәләшеп, назланышып яшәүгә ни җитә? Күпме шибәр, ширтсәң каны чыгардай, аягында тыныч басып тора алмаган хатыннар ирләргә сусап, тансыгып яши. Ул тапкан малының бер өлешен Әнисәгә ташый бит. Әлбәттә, рәхмәт өчен түгел. Мәхәббәтте шулай куша. Кичләрен ул Әнисәләрдә мускатны яисә мартинины ашып, татлы ширбәтне үзе бүләк иткән бәллүр савытларга агызып, аша-бешеп, тәмләп сөйләшеп утырырга, икәү зур көзге алдында кочаклашып басып торырга ярата. Әйткәләшеп алсалар, Ринал Абдуллович берәр атна шалтыратмыйча тора, бухгалтериягә дә керми. Аннан түзә алмыйча, беренче булып тынлыкны бозарга мәҗбүр була. Ни хәл, матурым? Югалдың әле? Әстерханнан кара икер алып кайтканнар иде. Кирип чыгармын әле сәгать 6-ларда. Өйдә буласыңмы? Өйдә булырга тырышырмын, дигән җавап алына. Ул көнне Әнисәнең киң караватында ятып, беренче күрешүләрен, ирнең Әнисәне ничек оста итеп кулга төшерүен искә алып, көлешеп яттылар. Соңгы очрашуыбызны булай зурлап искә алып ята алмабыздыр, диде Әнисә, киеренке елмаеп. Арабызга кемдер керүе мөмкин.
Аннан кинәт аның зәңгәр күзләреннән тазартылган шишмәдән су бәреп чыккандай шарлап яшь ага башлады. Туйдым мин мондый тормыштан. Кайчан балага узармын, аны нишләтермен дип куркып ятудан. Кеше бәхетен бүлешәм кебек. Бәхет ул будай күмәче түгел. Аны кисәкләргә бүлеп булмый. Ул я бар, я юк. Мин үземне кеше өлешенә кулын сузган карак итеп сизәм. Юкны сөйләмә, Әнисә. Һәркем үз бәхете белән дөньяга килә. Аны беркемнең тартып алырга хакы, кеше юк. Минем бәхетем син, акыллым. Ташлый күрмә мине. Сине үлеп яратам. Әнисә елавын дәвам итә. Ул ирнең тынычландыруын, юатуын тыңламый да кебек. Мин сезгә ипси кебек ияләштем, күнектем. Рәхәт миңа сезнең белән. Тормышымда борылыш булырга тиеш. Сизеп торам. Минем тулы тормыш белән яшәп карыйсым килә. Андый кеше очраса, үпкәләмәгез, Ринал Абдуллович. Кашыга күрмә, Әнисә. Урыслар ат-добра не ищут диләр. Ялга барып килим дә, аннан хәл итәрбез. Син бик шибәрсең, Әнисәкәй. Шул хакта әйткәннәре бармы? Бар, Ринал Абдуллович, борчылма. Югалмам. Соңыннан сезгә генә үкенечле булмасын. Нигә алай дисең? Без бит әле үләргә җыенмыйбыз. Ханым гадәтенчә үзенә бикләнде. Җәелеп китүне кирәк тапмады. Булай гына әйтүм. Соңыннан үпкәләштән булмасын. Әнисә аныкы булганда Ринал хатынның гүзәллеген бәйләп җиткермәде бугай. Дөрес, ул шишенеп, анадан тума килеш янәшә ятканда күз белән генә аның нык, яктырып, ялтырап торган тәненә, гәүдә борылышларына, аяк башланып киткән җирдәге таушыкларга карап, сокланып, нинди матур, килмәгән җире юк шайтанның дип сокланып, шул рәхәт якынлыктан калтыранып ятуын зур сөенеч итеп хәтерли. Бер көнне Әнисә аның кулын ушына алып: «Миңа сезнең белән рәхәт, Ринат Абдуллович. Чөнки иремнән соң сез минем беренче кешем». «Яратасыңмы соң мине? Әллә яныңда кирәк булганга гына тотасыңмы?» дип сорарга җөрьәт итте ир-зат. «Яратаммы, юкмы өздереп әйтә алмыйм. Бәлки әле мин мәхәббәтнең нәрсә икәнен белми дә торганмындыр. Мин гаилә кешесе, кемнеңдер гомер буена сөяркәсе булып яшәргә җыенмыйм. Сезгә дә хәл итәргә туры килер». «Син нәрсә, Әнисә матурым? Безгә бик әйбәт бит». «Сезгә әйбәт. Килсәгез, монда мин, кайтсагыз, хатыныгыз көтеп тора». «Өемә кайтасым килми. Аягым тартмый казармага. Солдат кебек дигән идем инде». «Кайтмагыз. Монда яшәгез. Үпкәләмәгез аннан. Соң булыр», дип кинәт күтәрелеп, ханым юыну бүлмәсенә кирип китте. Әнисәне башка ир, мафиозник кочагында калдырып, ерак булса да өенә җәяүләп кайтканда, Ринал шул сөйләшүләрне, узган гомер юлларын, мәхәббәт баганаларын исенә төшерде. Ярар, Әнисәнең рәхәтен җитәрлек татыды. Ул хәтле гөл үсмәгән битенә димәле халык, тыныш кына хатын белән гаилә кешесе булып яшәр. Яисә тагын берәр шибәре килеп чыгар әле. Дөресен әйткәндә, кирәкләре юк, путлары бер тиен. Хатыны иренең кем янынадыр йөргәнен, җиңләеп кайтканын сизенсә дә, тавыш күтәрмәде, эштән генә янды. Йөрәк ярсуларын басу нияте белән бүген ул хатыны янына килде. Әмма якынлыктан бер нинди ләззәт, рәхәт бушану татымады. Хатыны тыныч кына кымшанмыйча ята бирде. Һәм янга борылып, гырылдап йоклап та китте. Бер мизгелгә булса да, Әнисәне оныту хыялы белән битараф хатынын борчыган Ринал акрын гына торып, үз бүлмәсенә чыгып диванга ятты. Һәм бүгенге югалтуының бәясен, тетрәндергеч тирәнлеген шунда гына аңлады. Әнисәне кире кайтару турында хыялланасы да юк. Бик нык кулларга эләккән. Үзе дә гашыйк булган кебек, ул шайтан мафиозник, явыз, әшәке узгынчы, үләт үзен яраттыра белер. Вакыты, акчасы күп. Яшерәк тә. Аңа бәхетле көннәрне күңелдә яңартып, истәлекләр хузурында яшәргә генә кала. Ринал Абдуллович бер нәрсәне аңлады. Аның иң сөенечле, шатлыклы, ләззәтле, аяклары җиргә тимичә йөргән көннәре артта калган. Бишаралыкны, үкенечне, кайтарып булмасны аңлаган йөрәге пәрәпәрә килде. Күңеленә кара корымлы бишаралык юшкыны утырды. Ул бөтен барлыгы белән үзеннән бәхетлерәк Сахмановны күрә алмый башлады. Аңа әдәм баласына таныш дөньядагы бар начарлыкны теләп, шигәсенә күтәрелгән кан басымы белән интеккәч кенә йокыга талды.
15-нче бүлек. Мөстәкыйльккә чыгып, үз эшен башлап җибәрергә вакыт дигән карарга килгәч, Хәлил акылыннан муафик булып, ихтияр көченә мөкиббән китеп, Алла белән күңеле кавышкан дәрвишләрдәй шатлыклы мәхәббәтле елмаеп утырды. Хәтта бер йотым затлы коньяк илә тәмле тамагын иркәләп алды. Мантыйгы булайрак иде. Сакманов кулы астында күпме вакыт канат җәя алмый яткан лашын бер ышып китәргә тиештирелә баса. Сәйит теге вакыттагы ярдәмемне таныса да, дустана кыланса да, гел аны кысып, үги баласыдай рәнҗетеп килә. Башка чыккач, абзагыз дөнья ләззәтен үпкәләренә дыңгышлап тутырачак. Жаныңа якын кешене эшкә аласың, теләсә нинди эш хакы билгелисең. Шагыйрь әйтмешли, шәнти аяк бармагындагы миңе ошамаса, кулына расчет кагазын тоттырып куып чыгарасың. Кемнеңдер синнән бәйле булуын тоеп яшәү үзе зур бәхет. Барысы синең күз карашыңнан үркеп, кәйфеңне кирфекләр биюеннән шамалап, дер селкенеп куркып торалар. Фирая миндә хезмәт итә башласа, теге вакыттагыча ару кызлардай кыбырсына алмас, койрыгына тиз басарбыз. Иң кулайы аны үзеңә якынайту, ышанычлы кешеңә әверелдерү. Кыйммәтле кагазларны, акцияләрне төрле исемнәргә теркәсәң, налог дип аталган талаулар кимрәк була диләр. Абзаңны кабак баш, буламык дип санап, Сәйит ялгыша, чөнки җәелеп, ашылып китәргә ирек бирмичә, дилбегәне үз кулындагына тотып, кысып килде. Буа бер йырылып китсәме, аны туктатырмын димә. Ныклап аякка баскач, Сакмановка каршы астыртын эш йөртергә, үзен кәкре каенга терәтеп, бугазда түйен булып утырган үчне алырга мөмкин. Ашуыңнан шартларсың. Хезмәт хакына өстәү сорагач, нәрсә ди бит? Син анаң карнында ук елап сыктап үскәнсең, һаман бер нәрсәдән канәгать түгелсең. Булай да артыгын төлим сиңа димәсенме? Борынгылар әйтмешли, ниһаять башка чыгам. Туктале, бирдәге кадерле сәмәннәрне шутлап карыйк. Тулы гәүдәсе өчен ифрат тизлек белән кәнәфиннән күтәрелеп, сул яктагы шкафтан бер китап эченнән ачкыч алып, нәрсәдер исенә төшкәндә як-ягына каранып, бүлмә ишеген эчтән бикләп, тимер сейфны ачты. Һәм кирәкмәгән кагазлар, гәзитләр астында яшеренеп яткан яшел акчаларын алып, әүвәл аягүрә, аннан идәнгә тезләнеп, яратып, сабый баланы иркәләгәндәй сыйпаштырып, саный башлады. Йөзлекләрдән меңлекләр ясап, янына идәнгә тезә барды. Ялгышты, янәдән санарга кереште, өемнәр арткан сайын кәефе күтәрелде. Үзе дә сизмичә, бас кызым әппипәне борыны аша кили башлады. Сәйиттән генә түгел, хатыны белән балаларыннан яшереп җыйган акчаларының төп-төгәл санына чыга алмыйча, якынча шамалап, кадерләп җыеп алып, кире тимер әрҗәгә тутырды. Шул ук иске-мыскы кагазлар белән өсләрен каплап, сейфның дөрес бикләнгәнлеген кат-кат тикшергәч, ишекне барып ачты. Кире өстәл артына барып утырды. Киемнәрен тәртипкә китергәч, ныклы карарга килеп, телефонга ябышты. Фирая ханым, сезме бу? Хәерле көн дисәм, кич җитеп килә икән, диде тавышына мөмкин чаклы ягымлылык, татлы иркәлек, түбәнчелек төсмерләре бирергә тырышып. Миңа сугылып чыкмассыз микән? Сүз бар иде. Хәзер керермен дигән җавапны алгач, Хәлил өстәл тартмасыннан кечкенә көзгә алып, сирәк чәчләрен рәтләде. Ашуы килгән усал ата мәче сыртындагы йоннар кебек тырпайып торган кашларын сыйпап, иркәләп алды. Затлы алкалар, алтын балдаклар таккан, кыска кара итәк белән шәшәкле яшел блузка кигән Фирая килеп кергәч, Хәлил әфәнденең 4 пышмаклы кечкенә бүлмәсе яктырып, зурайып киткәндәй булды. Хуҗа кеше урыныннан торып, өстәл кырыена чыгып, кечкенә йомшак куллары белән һаваны кисеп, янындагы урындыкка күрсәтте. Тыңлыйм сезне, Хәлил әфәнде, диде хисапчы ханым, ак, озын муенга утыртылган бөдрәләткән чәчле башын Хәлил ягына борып. Кунакханәдә очрашып, булмый калган якынлык аларны кыен хәлгә куйган иде. Бер-берсеннән читләшеп, уялып, ул күрешүне оныткандай итеп, коридорда очрашканда гомуми сүзләр белән кутылып йөрделәр әлегәчә. Ятсыну бузлыгын, ягымлы елмаюы һәм юкә балыдай татлы сүзләре белән Хәлил эретергә тиеш иде. Фирая ханым, бер бинада утырсак та,
Сезне күреп тә, сөйләшеп тә булмый. Вакыт арабызга пәрәүзләрен үрә тора, кинә белән өстәп куйды. Без бит ят кешеләр түгел. Ханым үзендә ниндидер гаип сизгәндәй күзләрен түбәнгә төбәп. Барысы онытылды. Ул күрешүләр элеккеге яшәештәге кебек кенә күңелдә калды. Мәхәббәт хурлыгын татымый калган кеше юктыр бу дөньяда. Җил алып килгән бәхет җил белән китә. Күптәннән сөйләргә җыенсам да, сөйли алмыйм һаман. Мин бер-ике атна чамасы элек онытылмый торган бер төш күрдем. Кызык булса сөйләгез, диде ханым, күз карашын яна аска төшереп. Без сезнең белән Тукай урамында очрашып, каядыр аска таба төшеп киттек. Мин бер эскәмиягә барып утырдым. Ни булганын сөйләсәм, үпкәләмәссезме? Сөйләгез, сөйләгез, дигән булды ханым. Сез минем ике тез арасына кирип бастыгыз. Һәм без шашып үбешә башладык. Беләсезме, сезнең иреннән нинди тәмнәр килде? Ханым дәшмәде. Бал һәм әрем тәмнәре. Бер үк вакытта. Кызык, диде Фирая тонык тавыш белән. Бүлмә хуҗасы шытлыкланып алырга булды. Мин сезгә бөтенләй ошамыйммы? Андый кискен карар чыгармас идем, диде ханым. Шаян тонны кабул итеп, зур күзләрен Хәлил ягына төбәп. Ир зат анда матурлык белән шаянлык шаткылары һәм ахыр чиктә битарафлык төсмерләре күрде. Мәсәлән, минем кайсы ягым ошый дип әйтмәкче иде, тукталып калды. Сездә уңай тәэсир калдыра? Бик дөрес әйтмәдем бугай. Тел байлыгым әллә кем түгел. Сорауны дөрес бирдегез. Миңа иягегездәге шыкырышый, диде ханым, һәм бүлмәне тутырып рәхәтләнеп көлеп җибәрде. Әмма көлүе үзенеке түгел, ясалма һәм ят иде. Ханым шуны аңлап, хатасын төзәтергә булды, һәм җитди итеп өстәп куйды. Эш күп, салымнар белән интектерәләр. Сыңалар бит сезнең кесәдән чыкмый. Хуҗа, ник түләдегез кушмаганны шул чаклы, кая китте фәлән сумма дип бездән сорый. Кәгазьләрегез тәртиптә булса, бер кем бәйләнә алмас дип, Хәлил ханымны тынычландырып куйды, һәм сүзне кинәт икенчегә борып. Сәйид Яруллович 2 атна инде фирмада күренми. Җитди нәрсә булмагандыр ич. Тагын яраланган дип кенә ишеткән идем, озын кылаклардан. Үзеннән хәбәр юк. Дөрес микән? Батыр ярасыз йөрмәс булгандыр дип, ханым тирәнгә керергә теләмичә көлемсерәп куйды. Вахапов белән Гадилев дигән эшмәкәрләрнең янгыннан калган гәүдә калдыкларын тапканнар ди. Сәйид Ярулловичны гаепли күрмәсеннәр. Бер булганса, суда тиз генә тынмый. Затаскаю, диде бүлмә хуҗасы, йөзенә борчылу, кайгыру төсмерләре чыгарырга тырышып. Алтынга нәҗис ябышмый дип, хисапчы янәдән Сахмановны яклады. Хәлил кинәт агарынып китте. Әгәренки ханым аның шик шөбһәсен теге Зәхмәтуллага җиткерсә, күп сорап тормас, үзен тегеләр янына озатыр. Куркыныч темадан читкә китәргә булды. Миңа кул куярга бер кәгазьдә кертмисез. Хуҗа югында да тормыш тукталып торырга тиеш түгелдер бит. Бу юлы ханым йөзенә гамсезлек төсмере иңдереп. Сәйид Яруллович кәгазьләргә имза куярга Алексей Владимировичка рөхсәт бирде. Сезне атамады, шуңа борчымыйбыз. Аңлашыла, димәк, мин ят кеше. Әллә ышаныштан чыктыммы? Бүлмәдә күңелсез тынлык урнашты. Берни әйтә алмыйм. Мин бәләкәй кеше. Патшалар эшенә шыпшык борынымны тыкмыйм. Анысыннан да колак кагарсың, диде ханым, бу тема ялкытты дигәндәй, башын икенче якка борып. Матур ак муены тулысы белән диярлек Хәлил ягына ачылды. Күзләре аша ингән дәрт, җылы дулкын кебек, Хәлилнең гәүдәсе аша үтеп, аяк табаннарына төште. Минем сүзем ул хакта түгел иде, Фирая ахири. Шулай дип әйтергә ярый торгандыр ич. Серемне ачмакчы булам. Ханым кирфекләрен сикертеп килешүен белдерде. Кыскасы, Сәйид Ярулловичтан китеп, үземә тыйнак кына кечкенә генә фирма ачу турында хыялланам. Мафия булырга уйлыйсызмы, диде ханым, илтифатсыз гына. Авызыңнан җил алсын андый күфер сүзне. Мафия бит ул атыш үтереш, җинси азгынлык дигән сүз. Минем хыялым үз конторымда тыныч кына картлыгымны каршылау. Әлбәттә, сез минем тәкъдимне кабул итсәгез. Сезнең теләк белән кунакханәдә булдык ич, диде ханым, усал төрттөреп. Хәлилнең ак битенә кызыл тимгелләр типте. Юк,
Мин сезгә беренче урынбасарым һәм баш хисапчым булырга тәкъдим итәм. Ризамы? Абруегыз артыр, һәр кайда сүзегез үтәр. Ханым башын аскарак иеп уйлап торганда әйтте. Урыслар «Ад-дабра-дабра не ищут» диләрме әле? Миңа бирде дә әйбәт. Тыныч, жылы. Куш ушлап алмасам да, хезмәт хакын вакытында түли Сәйд Ярулович. Так что, рәхмәт. Ниятенең тормышка ашмый калуы Хәлилнең гомерлек хыялының шәлпәрәмә килүе дигән сүз иде. Бәхет искене ватып, яңаны төзегәндә килә дигән бер бөеге. Хәрәкәтчәнлек, биеклекнең бер канаты дип, Хәлил башын кыңгыр салып, имән бармагын күтәрде. Ләкин мондый пафоста ханымга тәэсир итмәде. Кирәкмәс, Хәлил абый. Сезгә дә моннан китәргә киңәш итмәс идем. Үз кадерегезне белеп утырыгыз тыныч кына. Хәлил ханымны күндерү кирәклегенә тәгаен ышанып, козыр тузын чыгарып салырга булды. Сез, Фирая ханым, анда иң ышанычлы кешем, таянышым булырсыз дип өметләнәм. Сатып алыначак кыйммәтле кәгазьләрне, акцияләрне сезнең исемгә яздырып, сездә сакларга уйлыйм, диде ул, ханым ягына борылып, тавышын пышылдауга күчереп. Мондый ышанычны көтмәгән ханым бер мәл югалып калды. Хәлилгә курку катыш гаҗәпсенү белән карап торды. Миңа ни өчен улы ышаныч белдерәсез? Яраткан хатыныгыз, балаларыгыз бар, дип ханым Мисыр күгәрченедәй гүләде. Хәлил ямсыз итеп чырайын сытты, әмма аңлату, ашыклауларга кирешеп тормады. Хатыннан туйганны, кызларның берсе генә аныкы, анысы да ярым наркоманка икәнне белә ич. Минем Камилә исемле яраткан оныгым бар, 3 яшендә. Бер вакыт бердә юктан көчле тавыш белән җылый бу. Идәндә тәгәри якыра. Мин, нигә шулай кычкырасың? Берәр нәрсә кирәкмәллә дигәч, шулай кирәк дип фәлсәфи җавап бирде. Һәм җылавын дәвам итте. Миңа шул гыйбарә ифрат ошады. Сиңа җавабым шулай кирәк. Булды, бетте. Ханым янә башын бүлмә хуҗасы утырган якка борып, аны игътибар белән тыңлаганда итте. Әмиен акылын ирмәле, буталчык, шактый каршылыклы уйлар биләде. Абзый шулай мине тикшерәме, үзенеке итәргә телиме, ышанаммы, әллә шөрүпләре бушаганмы? Кыйммәтле кәгазьләрне, акчаларны бик якын кешеңә генә яздыралар. Хәтәр уен. Нәрсә булса, шул булыр. Аллага тапшырдык. Ханым капылт исенә төшкәндәй әйтеп куйды. Мин риза, Хәлил абый. Тик Сакманов нәрсә әйтер? Нәрсә әйтсен? Аңа бөтен сырны шишмә, бәлки шатланыр гына без киткәнгә. Безне яратып битерми бугай. Әйтүе кыен, диде ханым битараф тавыш белән. Шул мизгелдә Хәлил ханымның риза булганы өчен күңелендә канәгатьлек хисе кичереп, аңа карап сокланды. Нинди матур икән Фирая ханым. Каз канаты белән майлагандай, һәр вакыт дымлы мул иреннәр, эре карлыгандай төпсез кара күзләр, аккыш мамыгыдай чәчләр, озынайтылган кирфекләр, алсу яңаклар, килешле борын, әле уялу сәләтен югалтмаган кулаклар, муенның матурлыгын әйтеп тә торасы юк. Ул аныкы булачак. Хәлилдә эшли башлагач артык тыпырчына алмас. Сырга алданып, капкынга эләккән җәнлек хәленә төшәр. Сакманов белән кендекләрегез бәйләнмәгәндер ич. Нишләп сине тоткарлап торсын ди. Булай да ул сине бәяләп җиткерми. Баш бухгалтер урыны бушагач та ул башка кешене чакырды. Ханым фикеренең дәвамын тыңлап торуны кирәк санамыйча, урыныннан җәһәт кенә күтәрелеп, мин нигездә риза. Тагын бер уйлашык, киңәшик дип, бүлмәдә кыйммәтле хушбуй исләре калдырып, чыгып та китте. Киләчәкнең ничек, ни рәвешле Фирая белән мөнәсәбәтләренең юнәлешен, ачылачак ширкәтнең язмышын Хәлил белми, күрәзәлек итә алмый. Ә ханымның озын, ак, матур муенына утыртылган башында шул мизгелдә үк кызыклы, үзе, гаиләсе өчен куанычлы фикерләр туды. Сиземләве алдамас. Ахмакларны акылга утырту заманасында яшибез лабаса. Бигайбә, үпкәләштән булмасын соңыннан Хәлил әфәнде. Үзен акыллыга санап ирияле җитмәсә. 16нчы бүлек. Әлфия Мисхәтнең чит илгә барып, белемен күтәреп, көнбатышның мәдәни дөньясында аралашып кайтуын бик теләп,
үзе туктаусыз шул зарурият турында такылдап торса да, иренең китәр вакыты җиткәч, кәефсезләнә, моңсулана башлады. Әттәсе, шулай итеп, Зөлфияң белән мине ташлап китәрсеңме инде? Бу зәхмәтнең барып чыгасына ышанмый башлаган идем мин. Төрмә тарихында булгач, рөхсәт итмәсләр дип уйлаган, хәтта шуны теләгән идем. Юкны сөйләмә, Әлфия, нишләп ташлап китим дисезне? Дөньяда иң газиз, иң якын кешеләремне. Вакытлыча бер-беребезнең кадерен белү өчен һәр көнне күрешмичә генә торачакбыз, диде Мисхәт, сүзләренә мөмкин чаклы ышандыру көче салырга тырышып. Элегрәк чит илгә баруыңны бик хупладым. Вакыты җиткәч, бер дә җибәрәсем килми. Анда әллә ниләр булыр төсле, диде ханым ихластан. Юш күзләрен читкә алды. Юкны сөйләмә. Әллә ниләр безнең илдә булса була инде. Син минем бердән берем, Әлфиям, сөеклем. Сине, кызыбызны бик сагынырмын инде. Яраткан кешеңнең иреннәрендә елмаю күрү дөнья сөенече. Минем өчен мәхәббәт яшәүнең үзе кебек үк ләззәтле, кадерле. Ә син минем йөрәк авыруым, даруын тәгаен белгән ширем, дип ханым бүлмә уртасында басып торган Мисхәтнең кулларыннан алды. Кеше мәхәббәтнең тәмен бары чын-чынлап гашыйк булгач кына белә икән. Ә шуннан башка яшәүнең мәгънәсе дә юктыр. Ә кызыбызны үстерү, дип кысылды Мисхәт. Ул безнең уртак җимешебез. Мисхәт, бүген безнең соңгы көнебез. Минем күңелдә туа килгән бушлыкны эретерлек матур сүзләр әйтеп калдырчы. Мин шуларны кабатлап яшәрмен. Ир уйланып торганда әйтте. Каядыр уткан, ишеткән, үзеннән өстәгән гыйбарәләрне төзеп китте. Нур сирпеп торган мәхәббәт йөзең күңелемдә асыл, шиңмәс гөлдәй сакланыр. Рухымны агартып, иртәнге саф кояш нурыдай кайгы хәсрәтемне таратып торыр. Син минем тетрәвем, диңгез шавым, дип Мисхәт шактый сайрады. Әлфия бер кадәр театральлекне сизмичә, яисә алай ук тирәнгә керергә теләмичә, аң төпкеленнән бөрләнеп чыккан хаклый сөйләшүне дәвам иттерде. Мин яралы кош кебек сиңа ияләштем. Хәзердә син юлга җыенганда эт баласыдай артыңнан ияреп йөрим. Мисхәт иреләнеп, кәпрәеп алырга булды. Кемдер Аллага яузлыгы баштан ашканы иблискә табына. Хатын кыз өчен дин буенча никахлы ир абруе Алладан соң икенче урында тора диләр. Матур сүз, акыллы фикер җанны җылыта. Яман сүз суыта, изә икән, Мисхәт. Син минем өмет кояшым. Мактауга сусаган, характеры, хылкы, нечкә, ямлы көйгә якын булса да, гелән сүгенү ишетеп яшәгән егетнең күңеле нечкәреп китте. Күз яшьләре бәреп чыга язды. Мин ишек шакучы җил генә идем. Сиңа булган мәхәббәтем көннән-көн көчәя барып, мине күтәрде, күкләргә ашырды, диде дулкынланудан йөзләре алсуланып киткән Мисхәт. Зирек бөдрәләре кебек чәчләреңне сагынырмын. Гел сыйпыйсы килеп торыр. Кызымны муенга утыртып игрәсе килер. Син анда матур сүзләр белән немец хатыннарының башын катырып йөрисе итмә тагын. Вакыты белән иремне шулай кош баласыдай иркәләп, үз башыма үстермимме дип уйлап куйган чакларым булгалый. Дулкынланган ир Әлфиясен бөтенләй тыңламады. Кемдер "Тукта мизгел" дип дан алган. Нинди яңалык бар инде биредә? Һәр кем бу хакыйкатькә үз юлы белән килә. Ә менә минем хәзер аерылу мизгеленә, әфәндем, тукта дип шәррән ярып кычкырасым килә. Минем өчен Әлфиям иң мөһиме гаилә. Күпме кеше шуны аңламыйча ялгыша. Буш тормыш белән яши. Ә аннан инде соң була. Тормыш үтә дә китә, терсәкне тешләп булмый. Хәтта кулны кисеп тешли алсаң да, гомер кире кайтмый. Бик дөрес сүзләр сөйли башладың әле картым. Германиягә киткәнче үк, диде Әлфия үзенең нүкәрен беренче кат күргәндәй. Син беләсең, мин әлегәчә бик әһәмиятсез, түбән тормыш кичтем. Мине Сәйит абый буразнадан күтәрде. Яшьлек ахмаклыгы белән капкан төрмәдән алып чыкты. Аның аша ук сине, бәхетемне таптым. Тормыш юлым шома булмады. Ул сиңа мәгълүм, Әлфия. Бер кечкенә генә, мине бик үк бизәмәгән, синең белән танышканчы күп элек булган серем бар.
Ул сиңа кызык булмаска, кәйфеңне бузарга мөмкин. Картайгач, кымнарыбыз кыйла башлагач, бер сөйләп көлдерермен әле. Әлфия сөйләүне таләп итмәгәч, Мисхәт хурлыклы үткәненә әйләнеп кайтмаска булды. Яшь йөрәкләрнең аерылышу алдыннан бер-берсенә әйтәсе сүзләре, теләк ниятләре күп иде. Ул кинәт тау астыннан бәреп чыккан шишмәне хәтерләтте. Мисхәт кич буе Әлфиясеннән бер адым калмады. Хатынының күзләрендә яшерен иркәләү, наз ялтыравы, әлегәчә сиземләгән соклану күрде. Шатлык сер белән аралашты. Хатын кыз үзенә бер халык инде дигән уй Мисхәтнең башыннан чыкмады. Иртән Маликов Сәйид абыйсы белән саубуллашырга игелеккә сугылды. Кулларын кысышып кочаклашкач, Сәйид көлемсерәп әйтеп куйды. Бәхетең бар икән, сиңа чит илгә юл ябык дип курыккан идем. Дуслар бар икән әле. Ни өчен алай дисез? Соңрак бер сөйләрмен әле. Хәзергә юлыңда бул. Көн кояшлы, матур, самолет вакытында очар. 17-нче бүлек. Үз теләге белән диярлек Мисхәтен чит илгә озаткач, Әлфия берничә ай ире өчен шатланып, эчке бер сөенеш белән яшәде. Аннан үзен кызгана, үксез ятим бала итеп сизә башлады. Шундый күңелсез көннәрнең берсендә Зөлфиясын балалар бакчасыннан алып, Мисхәтен юксынып, шунда аяк астында буталып йөрсен иде. Өй эшләре белән мавыгып ятканда, ишек шакыдылар. Төнге шакуларны безнең илдә яраткан кешеләр сирәктер. Кем булыр, көткән кешем юк, ни өчен звонокка басмыйлар икән дип Әлфия шыпырт кына ишек янына килде. Күзчиктән карашын тышка ташлады. Анда кулына олы сетка тоткан тулы гәүдәле, түгәрәк битле, бәрәңге борынлы, 50ләр тирәсендәге төшендә дә күрмәгән ханым басып тора иде. Сезгә кем кирәк? Нимеш? Диде Әлфия мөмкин кадәр кырысрак булырга тырышып. Миңа сеңлем Әлфия кирәгие. Аның апасы Хәдичә булам. Фатир хуҗасы берни аңламыйча, нинди апа, кайсы Хәдичә, артында башкалар тормыйлар микән дигән уй белән ишек тәрәзәсенә яңадан күз салып, ханымнан башка кеше күрмәгәч, ишекне ачты. Хәдичә дип тәкъдим иткән ханым үз өенә кергәндә ятлап җитез генә эшкә үтте, фатирны, җиһазларны күзе белән сизеп чыкты, төенен диван янына урнаштырып, ике кулын Әлфиягә сузды. Син сеңлекәш гаҗәпләнмә, мин якын туганың Хәдичә апаң булам дип көчле тавыш белән сөйләп китте. Әйдә, бер утырып дога кылыйк. Лып итеп диванга утырып, нәрсәдер укыган булды, бик тырышып ике кулы белән битләрен сыпырды. Әлфия олы борынлы, тар маңгайлы, нечкә иренле, зур авызлы апасын игътибар белән өйрәнә башлады. Уйынын ташлап кечкенә кулын әнисенең ушына тыккан Зөлфия, кунак ханымның әллә үзеннән, әллә көр тавышыннан, әллә ялт-йолт итеп торган тынгысыз күзләреннән куркып, кычкырып елап җибәрде. Ниһаять, Әлфия телгә килде. Мин сезне хәтерләмим, күргәнемдә юк кебек, диде хуҗабикә, үзен ничек тотарга белмичә, кем белә, бәлки чыннан да якын кешеседер. Туган очрашып күрешеп торганда гына газиз була. Хәдичә апаң булам инде, әтиең ягыннан туганың. Минем турында әйткәннәре юкмыни? Әтиеңнең олы апасының кызы булам мин. Дөресе, минем әни әтиеңнең әтисе белән бик якын кардәшләр, менәтре. Мин үзем Бөгелмәдә торам, маслы заводта эшлим. Күптәннән сине эзләгән идем. Нашилы адресыңны таптым. Тукталым әйтәм, сеңлемә бер күренеп шатландырыйм әле. Гомерләр учакта янган күмердәй узып бара. Утпыс калдым бер атнага. Мәйтәм сеңлем янында яшәп, бергә театрларга йөреп, җилләнеп кайтыйм әле дип килдем. Попутный машина туры килүен әйтәле син аның, заводныкы. Хәдичә апа диванга җәелеп утырып, янәдән фатирны өйрәнә башлады. Ике бүлмәле икән фатирыгыз, иркен, Ленинград проекты. Минем өчен борчылма, кая җәйсәң шунда эрермен. Ике ястык теләми. Бүген бик арытты да. Юл газабы, гүр газабы дип юкка гына әйтмиләрдер. Миңа менә бу диванда ярар. Хуҗабикә үзе белер әле кая яткырырга. Таныш түгел ападан куркып калган кызы Зөлфия елаудан туктап, яңа кешене игътибары белән өйрәнә башлады. Татар телендә бик үк көчле булмаган Әлфия ханым сөйләгәннәрнең барысын аңлап та бетермичә, кызы белән аш-су бүлмәсенә чәй куярга кирип китте. Ул залга чыкканда
Инде соры диван хуҗасын тапкан иде. Әлфиянең якын туганы өстендәге бәйләгән коңгырт кофтасын, шәлен, яулыгын урындыкка урнаштырып, шунда яткан мендәрчекне баш астына салып, тәненә ял биргән иде. Әлфия шәйгә чакыргач, ашыкмыйча гына торып, кулларын чайкагач, сөйләнә-сөйләнә күчтәнәчләрен алып, кызлар янына чыкты. Әлфия кызым, мин кан басыбы белән интегәм. Bir көнне 120-гә 70 була. Икенче үлчисең 160-ка 90-га күтәрелгән була. Азгын кәҗә тәкәсенә сикеренә. Иңдә шул шайтанны төшерердәй даруларың булмаса, аптектан электрә кайтырсың әле. Иртәгә мин может өйдә генә ял итәрмен. Синдә җылы, иркен. Әйдәгез, Хәдичә апа, үрелегез бары белән, диде Әлфия якын туганы алдына казылык, сыр, май, күмәч ише ризыкларны якынрак куеп. Синең ирең бар дип ишеткән идем. Күренми? Әллә тегендәме? Бик яхшы ирем бар, Хәдичә апа. Ул чит илдә, Германиядә. Алайса бер букча акча, мал төяп байып кайтыр инде. Әлфияны кызартып, алсу битенә кан йөгерде. Юк, ул анда укый. Әлегә безгә ярдәм итә алмый, үзем эшләп торам, тормышны алып барырга җитә, диде. Мин кем каршында җавап тотамсың әле дип үзен әрләп. Бер айга ук киттеме? Дип сөаль ташлады Хәдичә апа, күзендә зәһәр күмер ялкыны биетеп. Юк, 6 айга дип киткән иде, 1 елга калдырдылар. Тагын озайтуларын сорадым әле дип шалтыраткан иде. Кызык, диде Хәдичә балга үрелеп. Нәрсәсе кызык инде? Белемне күтәрергә берәр чит телне яхшылап белергә кирәк. Заманабыз шуңа этәрә. Син бер дә көнләшмисеңме иреңнән? Үзен хөрмәт иткән кеше бу хистән азат түгелдер инде, диде Әлфия җитди итеп. Ирдән көнләшеп бергә яшәп булмый бит инде. Аннан килеп минем ирем тәртипле, инсафлы кеше. Без яратышып өйләнештек. Бик дус тату, барына кинәнеп яшибез. Ирен шулай мактаган хатынны сирәк аз очраттым. Үз яныңда булып, ян тавыңны җылытып, күкрәгеңне сыйпап, яныңда мырлап ятса бер хәл. Ә ул чит илдә тик ята дип уйлыйсыңмы? Знамадылы. Иргә таянганчы җилгә таян диләр. Сәламәт ир хатын кызсыз бер ай ярым түзәргә мөмкин. Шуннан соң инде аны җинси азгынлыгы ярли. Ул теләсә инде итәк артыннан ярып китә. Башын югалта. Синең ирең ничә ай читтә яши дисең әле, йөрәк пәрәм? 1 елга якын, диде Әлфия, такта янына җавап бирергә чыккан укучыдай. Бигрәк күп вакыт узган шул канатым. Ул инде анда шибәр, кибәндәй олы артлы, тәҗрибәле немканы тапкандыр. Анда бит ирләр өчен хатыннар тотучы кызыл фонарлы өйләр бар диләр. Минем ирем андый түгел, аңа шанам. Ул фән белән шөгыльләнә. Нәрсә белән маташканымнан күреп торасыңмы? Телевизордан, телефоннан. Мин иремнән шикләнмим, диде Әлфия, матур дымлы иреннәрен турсайтып. Тавышының гадәттәгедән акрынрак чыкканын сизде. Кесәсенә кашык-кашык шикәр кымы тутырып яткан кызын ачуланып атты. Колбасаның бик тәмлесен алып кайткансың, кыйммәтлесен. Юкса арзанрагын алсаң, иснәрлек ите дә булмый. Сиңа ирең герман колбасаларын җибәрә торгандыр әле. Ну, алар авызда эридер инде. Аннан колбаса күтәреп йөри. Элеккеге заманалар түгел дә, диде Әлфия саран елмайып. Яңа табылган апасы әллә шаяртамы, әллә чынлап сөйлиме, аңлавы кыен. Үзе сөйли, үзе авызын шапылдатып ашавын белә. Эре сары тешләре генә күренеп ала. Кунак хатынның иреннәре бик нечкә икәнлеккә яңа игътибар итеп алды Әлфия. Әйдәгез, ятыйк инде, иртәгә эшкә, диде Әлфия, Хәдичә апасының итәк астыннан балта йөртүен ахыргача аңлап җитмичә. Икенче көнне Хәдичә апасы өйдә генә утырды. Үзен генә калдырырга шикләнсә дә, кешене куып чыгарып булмый. Аптекадан энап белән эднит ише кан басымын рәтли торган дарулар алып кайтты. Алдагы көннәрдә Әлфиянең якын туганы больницага йөрим дип шәһәргә чыгып китә торган булды. Кичләрен тәрәзәгә шакыган җил тавышын тыңлап, тамак ялгадылар. Хәдичә ханым һәр күрешүдә сүзне Әлфиянең ире турында сөйләшүгә борырга тырышты. Сеңлем, сине бик уңышлы кияүгә чыккан дигәннәр иде. Бер дә раска чыкмый бит әле бу сүзләре. Нечкә билем, озын кирфегем. Бик уңышлы гаилә курдым мин, Хәдичә апа. Бик матур торабыз. Ирем бик тыныч, ипле, игътибарлы гаилә кешесе. Айрым торуны матур торабыз дисәң, нәрсәсе начар туру була инде аның?
эт белән мәче кебек ырылдашып, тәпәләшеп яшәүме? Иркә бозау 5 сыерны имәдиләр. Ул да шулайдыр әле. Хәдичә апа соңгы сүзен әйткәндә йөзенә күләгә йөгерде. Нечкә иреннәре 8-ле ясап бөгелде. Бу теманы калдырыйк әле, апа. Сине жәлләп кенә сызланам. Әйттем исә кайттым. Синдәй шибәр, булган хатынны ирсез күз алдыма китерә алмыйм. Ул яңа бай булырга, иртән кыйммәтле тоныңны кидереп, үзе алданрак баскычтан төшеп, ялтыравык шитил машинасының ишеген ачып торырга тиеш. Син алтын алкаларыңны, күп санлы затлы ташлы йөзекләреңне ялтыратып, иренеп кенә алга кирип утырасың. Бүген иртәрәк кайт, өй саклап, плита янында биеп туйдырды, Кытай ресторанында ашап кайтыйк. Баланы өйне җыештыручы алыр дип, соңгы әмерне җиткерәсең, Гәүһәр ташым. Барысы булыр. Гомеребез алда әле, диде Әлфия, кызып киткән апасын тынычландырырга тырышкандай. Канатым, йөрәк пәрәм, тормыш бик тиз узып китә шул. Күз ачып йомарга өлгермисең, инде түгәрәкләнер вакыт җитә. Ирең азынып бозылып кайтмасын инде чит илдән. 2-3 ел иң татлы вакытыгызда аерылышып торсагыз, ул синнән бизәр. Син аңа карт күренерсең. Әнә нинди дәртле, казаннары кайнап торган усал яшьләр үкшәңә басып килә. Бала багып, фатир саклап, ирсез яшәп хатын-кыз тиз картая шул дип, Хәдичә ханым иреннәрен кәбестә бөккәнедәй бөреп, авыр итеп күрсенеп куйды. Безнең әтибез андый түгел. Әйеме кызым, дип Әлфия баласыннан таяныш, ышандыру кеше эзләгәндәй Зөлфиясен иркәләп алды. Кызына кагылудан битенә рәхәт елмаю җәелде. Тик ирен читендә сәер шоткылар кабынып алгандай булды. Хәдичә ханымның бирешергә исәбе юк иде. Дөньяда 55 ел яшәдем. Аның кая таба барганын чамалыйм. Мин канатым, менә шулай иренә ышанып яшәгән кәбестә баш хатыннарны очраткаладым. Ирләре читтә типтереп яши. Алар кадерләре өчен бала үстерә, акчага туендырып торса әле бер хәл. Сезне нишләп әле безнең матди хәлебез борчый? Башкалардан начар да, яхшы да яшәмибез, диде Әлфия теше сызлаган кешедәй чырайын сытып һәм бу юнәлештәге сөйләшүдән туеп. Шундый гүзәл сеңлем тук яшәргә, балда майда йөзәргә, алтын көмеш белән күмелергә тиеш. Синең өчен җаным теленеп әрни. Ир затыннан берәр якын кешең бармысың, дип Хәдичә ханым соры күзләрен Әлфиягә текәде. Таныш ирләр эшемдә күп. Мисхәтнең элеккеге шефы, минем үлгән дустымның ире, Сәйит абый, иремнең туганнары. Хәдичә ханым пырдымсызланып бүлдерде. Сөяркәң, любовнигың бармы? Мондый матурлыгыңны буш хәрәм итеп яткырасыңмы? Миндә булсамы мондый сылулык, киптереп яши белер идем, дип мәгънәле кыяфәт белән кашларын уйнатып куйды. Сез нәрсә сөйлисез? Туктагыз хәзер үк. Сезгә кайтып китәргә вакыт җиткәндер инде. Бер атна торасыз. Кем икәнлегегезне белеп бетерә алмадым, диде Әлфия ашы белән. Ашык йөз, тәмле тел күрсәтеп каршы алган Әлфиянең күңеленә, җанына тирәнрәк үтеп керү юлларын эзләде Хәдичә. Төше мактауны, шәбәкле мәдхияне рәхәтләнеп тыңламаган, кабул итмәгән кеше сирәктер. Булса, я ул революционер, я психик зәгыйф заттыр. Бу фәннең кеше психикасына тәэсирен яхшы үзләштергән ханым Әлфия янында төлке кебек сырны капкыннан бушлай алыр дәрәҗәдә бөтерелде. Әлфиякәй, сине килеп күргәнче үк төшемә кирип идәттең. Һәр вакыт оппак киемнән, елмаеп, көлеп, кулыңа кызыл чәчәкләр тотып, аны миңа бүләк итеп керә идең төшләремә нарасыйм. Чынлап та, син тагы да асыл затлы, матур, кешелекле булып чыктың. Бирсә дә бирә икән Ходай Тәгалә кешегә гүзәллекне, акылны. Нәселебездә синдәй күркәм затның булганы юк иде әле. Булды, җитте, апакай, мин ышана ук башлармын. Башым әйләнеп китәр, дип Әлфия татлы такылдауга мәҗүси сәдәлек белән ышана язып карышкан булды. Апа исә элеккеге шаманнар кебек кызганнан кыза барды. Аны туктатырлык, хакыйкый дөньяга кайтарлык көч юк иде кебек. Ник мин сине шундый юк бар, кисеп ташлаган тырнагыңа да тормаган иргә кияүгә чыкканчы күрмәдем, белмәдем икән. Җитте, Хәдичә апа, мин иремнән канәгать, яратып тормышка чыктым дип әйттем ич инде. Бу темага артык кагылмагыз. Һәр кемнең үз язмышы, үз тормыш юлы, дип Әлфия туктатты якын туганын.
Ләкин инде рольгә кереп беткән Хәдичә ханымның төп фикере алдарак икән әле. Көтү бурылганда аксак сарык алга чыга дигәндәй, апакай үзгәрәк тыкрыкка кереп китте. Минем яхшы танышым бар. Әфисәр, алтын тешле, галифә шалбарлы, военкоматта эшли, акчаны көрәп ала. Айрылган, дөньяның рәтен белә. Теләсәң, бүген үк шалтыратам, иртәгә килеп җитәр. Хәдичә ханымга Әлфия икеләнгәндәй тоела, һәм ул аның сайын әфисәрне күкләргә шиеп мактавын дәвам итә. Өлкән кеше булмасагыз төнлә урамга куып чыгарыр идем. Холкым йомшак. Тагын берәр бу темага кагылсагыз, дусларны чакырып, үзегезне балконнан ташлаттырам, диде хуҗабикә. Булай кискен сөйләшү өчен өй хуҗасының нигезе, рухи терәге бар иде. Кичә Хәдичә апасының бер кәгазе күзенә чалынды. Анда справка Түбән Кама шәһәрендә яшәүче, кошчылык фабрикасында эшләүче Халяпова Хәдичәгә бирелгән дип язылган иде. Укыгач, Әлфия имәнеп китте. Кыйммәтле әйберен югалткан кешедәй коелып төште. Ни өчен аңа алдау кирәкте икән? Бер авантюристка түгелме? Фатирны чистартып китмәсен тагын, сак булырга һәм аңардан кытылырга кирәк. Апасының җавабы ерактан, томан эченнән килгәндәй булды. Кем дип инде син, кызык? Якын туганың иш, куып чыгарасыңмы ни? Без иртәгә кызым белән кунакка башка шәһәргә китәбез. Сез дә Түбән Камагызга кайтыгыз дип әйтмәкче иде, тыелып калды, ул моны белергә тиеш түгел. Кайтыгыз инде, өйдәгеләрегез сагынып беткәндер. Бер-ике көнлек эшем калган иде кәнишне. Икенче кат килергә туры килер инде. Син дә туктармын инде кабат килүемдә дә. Изләп карасагыз, тагын якын туганнарыгыз табылыр әле дип төрттүреп, сүзне тамамлады Әлфия. Хәдичә апасы яшь ханымның күңеленә тутыкмас шом салып калдырды. Ул торган сайын аның рухи тынычлыгын алып, көчлерәк кимерә барды. Бер яктан, кем ул апа? Күктән төшкән иблисме, гади бер аферисткамы, әллә чыннан да аңа игелек теләүче чыбыгышы туганымы? Икенчедән, аны кем дип кабул итсәң дә, сүзләрендә дөрестлек бар кебек. Ни өчен ул ялгызы бала карап фатир саклап ята? Мисхәткә Германиядә нәрсә калган? Бизнес белән шөгыльләнсә, башкалар кебек машиналар куса, бер хәл иде. Ә ул алтын урда шырыннан сакланып калырга мөмкин булган язмаларны, хатларны эзлимеш. Кемгә кирәк ул синең ерак тарихың? Башыбызны катырды шул университет профессоры. Әллә каян нәфрәт дулкыннары күтәрелде Әлфиянең. Ачуы кайнап чыгар кимәлгә җитте. 18-нче бүлек. Фирая ханым белән соңгы әңгәмәдән соң Хәлил ныклы карарга килде. Фирмасын Сәйид үрнәгендә берничә юнәлештә үстерергә булыр. Иң әүвәл затлы киемнәр тегә торган ателье булдырыр һәм азык-төлек кибете сатып алыр. Соңгысында сёмга, палтус, кызыл балыклар, кара, кызыл уылдыклар, әлбәттә инде яшелчәләр һәм затлы фруктлар, чикләвекләр, казылык, сыр шикелле бик матур төрелгән ашамлыклар, тәмләткеч азык-төлекләр торыр. Сөт ашамлыклары белән мәшәкатьләнмәсәң дә ярар, алардан әллә ни файда күреп булмас, иркә балалар төсле тиз бузылалар. Үз ширкәтен ашып җибәрергә нияте барлыгын Сәйидкә ашыктан ашык әйткәч, каһәрнең иягендәге йоны да селкенмәде. Хәер, сикереп төшеп хупламаган төсле карышып та маташмады. Эт үлсә, бүре еламас диләрме әле? Нәкъ шулай булды. Хәлил дус, син үзеңне төлкедәй хәйләкәр, хәнҗәрдәй үткен санап йөрсәң дә, синең мая туплап аерылып чыгарга йөрүеңне күптәннән шамалыйм. Вакыт җиткәч үзе әйтер дип сиздермичә тордым. Мин сиңа тегеләй эшлә, былай кыл дип боерык бирә алмыйм. Ләкин бу яшьтә яңа фирма ачу өчен акылсыз, яисә авыру булу кирәк. Берәү кеше ялгышын күреп өйрәнсә, икенчесе үзе ялгыша тәҗрибә туплый. Хуш, Хызыр Ильяс юлдашың булсын, ярдәмгә лампасы белән Галәветдин килсен. Синең ширкәттән берничә кешене үземә чакырсам, үпкәләмәссеңме? Үзем сиңа күчәргә риза. Тик алмассың гына дип көлемсерәп куйды Сәйид өстәл артыннан чыгып. Кем белә, бик байып китсәм, теге вакытта урамнан ресторанга алып кергәнемне онытмагансыңдыр ич.
Яхшылык онытылмый ул, Хәлил дус. Соң кемнәрне кодаларга булдың? Кодаларга дип инде. Синең хисапчың Фирая Симатованы урынбасар һәм главбух итеп чакырырга исәп. Сәйит сулышына капканчы кычкырып килде. Хәлилнең Фирая белән әдәм көлкесенә калуыннан ул хәбәрдар иде. Урынбасарың һәм баш хисапчың булгач, ул синең белән ятакны сүзсез уртаклашыр дип уйлыйсыңмы? Ул ханымга мәхәббәтең тәки узмады бугай. Аның исемен телгә алуга сулыш алуың үзгәрә. Ишая тирәнәя димме шунда? Сез Фирая ханым белән бер-берегезгә пар бияләйдәй туры килгәнсез күрәсең. Иске киемнәр үзеңнеке, хатыннар шит кешенеке газиз, якын була шул. Аңлыйм сине. Шайтан гына хыялның нинди татлы икәнен белми. Яхшылык эшли алмавы шәт, шуннан киләдер әле. Сәйитнең аяусыз төрттөрүеннән Хәлил җир ярылса, җир тишегенә керердәй булып утырды. Кызарынды, бүртенде, муен тамырлары бүлтәеп чыкты. Юкны сөйләмә. Сиңа кешедән көлү, мәзәк ясау булсын. Ашның хәлен тугаңламас диләр. Мин бит хисап эшендә көчле түгел. Эшемне алып барырдай санаучы, ышанычлы кеше кирәк. Аннан соң ул бик намуслы, мәнле ханым күренә. Үзе күчәргә ризамысың? Синнән фатиха алмыйча, Фирая ханымга сүз катмадым дигән булды Хәлил, шынлыкта ханым белән кат-кат әңгәмәләр алып баруына карамастан. Ярый, алырсың. Хисапчы табармын әле. Дуслар өчен җаным жәл түгел дигән булды Сәйит, кулы белән сүзен хуплап. Аннан килеп, күз нурымны түгеп үстергән балам яисә яраткан хатыным түгел. Үзе ничек тели? Мин аны эштән дә кумыйм, ябышып та ятмыйм. Хәлил шактый четерекле дип саналган мәсьәләнең былай җиңел хәл ителүенә кинәнергә дә, үкенергә дә белмәде. Күңеленә ямансу бушлык корты үрләде. Әллә Фирая ханымны үземә зурлап чакырып, ялгышаммы икән? Сакманов аның китүен җиңел кабул итте. Файдалы кадр булса, якадан кар кагып төшергәндәй генә үзеннән җибәрмәс иде. Кире уйларга соң инде, әни әйтмешли, хәерле сәгатьтә Аллага тапшырдык. Сәйит өстәл кырыена ук чыгып басты. Һаман шибәр, төз икән әле шайтан. Мин үзеңне дә кумыйм. Теләсәң күпме утыр, Хәлил Газизович. Дөресен әйтәм, синнән файда булмаса да, зарарың зур түгел. Ширкәттә кемдер телефоннарга җавап биреп, халыкка күз кулак булып торырга тиеш иш. Синнән он суы да юк, тоз суы да юк димәкче буласыңмы, диде Хәлил, шартлар дәрәҗәгә җитеп үпкәләп. Мин былай ук кистереп әйтүгә җөрьәт итмәс идем. Холкым килешүчән, мин риза. Сәйиткә олтан булып йөргәнче, киштеки генә булса да, солтан булуң яхшырак дип уйлыйсың инде син. Соңыннан үкенмә. Мөстәкыйль бизнес һәркемгә баш бирми, ул үзенә бер дәүләт белән идарә итү кебегрәк. Күп уйнаган төлке тиресен алдырыр диләр мәле халыкта. Терсәгеңне тешлисең килгән көннәр булыр әле. Кем белә, бәлки сиңа фортуна йылмаеп куяр. Төрттіріп, усалланып сөйләшүенә караганда, Сакманов Хәлилнең мөстәкыйльлеккә чыгуын хупламый, көнләшә, үҗәтләнә, усаллана. Соң аңлашыла, бөтен эшен мин алып бардым. Ул килеп, сөт өстен җыйгандай, көнлек выручканы гына тикшереп китә. Бөтен вак-төяк эш, хуҗалык минем өстә иде дип, Хәлил үзен юатып куйды. Башлап җибәргән мәлдә ярдәм итәрсеңме дигәч нәрсә ди бит? Без синең белән көндәшләр булабыз түгелме соң? Конкурирующие фирмы, исемендә тапкансың, арзан. Гавам шул сүзгә ышанып сиңа йөгерәчәк инде, Газизович. Ә үзе, бер ише рәсемнәрдәге Ленин бабай кебек, яисә тамагы тук ата мәшедәй, күзен яртылаш кысып елмая. Әйдә, елмай, киләчәк күрсәтер. Балтика буе илләренә коры сөт озатса, машиналар сатып алу өчен җайлап җибәрсәме, Хәлил абзагыз? Урамның ар ягыннан кычкырып сәлам бирерсез әле. Шулай да Хәлилнең күңеле тыныч түгел. Нидер сизенгәндәй борчыла, йокысының рәте башы булмады, тузга язмаган төшләр күреп, саташып чыкты. Уянгач, төшләрен искә төшереп юрап ятты. Әүвәл шактый вакыт бер танышы белән утын кисте. Җиткән кызлар кебек төз, озын кайын агачларын кул пышкысы белән шыж китерделәр. Аннан җылы су белән җиз тазда Фирая Симатова бик озак итеп ышкый-ышкый, кытыклый аның аякларын юды. Димәк,
аның затлы матур агачлардан, таштан, кирпичтән салынган биналары, коттеджлары булачак. Агачны кисү нәрсә аңлата икән? Анысы башкорт әйтмешли, шартлы бер нәмәдер инде. Ишек уйганда, тәрәзә ясаганда, паркет җәйгәндә агачны кисмичә булмый ич. Икенче тешен яхшыга юрады. Хәлилнең нинди булдыклы, миһербанлы, юмарт, үгезнең мөгезеннән эләктереп алуга сәләтле кеше икәнен күргәч, Фирая абзагызга дөньясын онытып гашыйк булыр. Хәлилнең теге вакыттагы мисле сикереп чыгарга ашыкмавын аңлагач, аягын юарга да риза булыр. Хатын-кыз томанлы халык шул. Аның үзен кайчан, ничек тотасын һич белеп булмый. Әйдә, мәңгелек сер булып кала бирсеннәр. Үзен шулай юатып, кәефен сипләп бүлмәдә йөренеп алды. Озак итеп юынды, киенде һәм телефонга утырды. Сатыла торган бер кибет эзләп тапты. Акчаң булса, теләсә нәрсәне акчага алу, сатуга караганда җиңелрәк. Шәһәр уртасында булмыйча, кыйммәткәрәк төшсә дә, Кышытканлы исемле әзер азык-төлек кибетен сатып алды. Ремонтка япты. Яңа ширкәт ашам дип дус ишне шөбһәгә салып алу бер хәл. Аны рәсмиләштерү, сират күперен чыгудан авыр икән. Әмма хатаны кылганнан соң үкенү файдасыз икәнне Хәлил сиземли. Төрле дәрәҗәдәге түрә һәм түрәкәйләрдән дистәләгән имзалар җыясы, тамгасын салсын өчен аңлатасы, күбесен майлыйсы икән. Һәр кайсы үз ризалыгын иң мөһиме һәм кирәклесе дип саный. Ярдәмчеләрен җибәреп карады, файдасы булмады. Хуҗагыз ник үзе килмәде? Аңлашылып бетмәгән урыннар бар дип, Нигъмәтуллинның үзе күренүе кирәклекне аңлаттылар. Сәйид бүләк иткән сары портфелин күтәреп, үзенә йөрергә туры килде. Заманалар бигрәк авырлашып бара, чиновниклар кытыра. Сәйид ширкәтен ачканда булай ук катлаулы булмагандыр әле дип, Хәлил бу шөгыльгә алынуына үкенер дәрәҗәгә җитте. Ләкин артка юл ябык. Шулай җиңел генә аңардан кутылган Сәйид кире алмаячак. Рәхәт тормышның кадерен соңыннан гына бәялисең икән. Ширкәтне оештырганның беренче көннәрендә үк штатка 11 кеше алган иде. Рәсми эшләр артыннан йөреп ай ярым вакыт узып та киткән. Тәрбиясез халык хезмәт хакын таләп итә башлады. Хәлилгә үз кесәсеннән элеккеге маядан түләргә туры килде. Кибетендә ремонт эшләре озакка сузылды, ателье алырлык рәте калмады. Машина кыры сөт бизнесы артык сөендермәде. Яңа хуҗаның бөтен өмете тиздән җимертеп эшләп китәчәк кибеттә булды. Менә андый тантаналы көн килеп җитте. Хәлил шунда урнашкан бүлмәсендә якын дус ишен җыеп, шәй мәҗлесе ясап алды. Төрле сылтау табып, Сәйид Сакманов кына килмәде. Яңа кибет, андагы азык-төлекнең төрлелеге турында гәзит, радио, телевидение аша тиешле хәбәр таратуга Хәлил көчен, акчасын кызганмады. Барысы да акланыр. Шуннан да кибет әйбәт кенә эшләп китте. Бер айдан табыш китерә башлады. Хуҗаның өмете акланырдай, йолдызлар аңа йылмайып карагандай күренде. Сәйид кул астында тыныч кына яшәгән Хәлил заманга бәйле кайбер үзенчәлекләрне исәпкә алмаган булып чыкты. Абзый түбә мәсьәләсен үз уңаена җибәргән икән. Исенә төшерделәр. Борчу хәсрәтләр, сыгылып сынып яшәү вакытлары узып бара дип, бүлмәсендә тыныч кына кәгазьләр кыштырдатып утырганда, ишекне кайырып ачып, бүлмәгә джинсы шалбарлар, җиңел курткалар кигән 3 егет килеп керде. Дума депутаты Жириновскийны төсле күн фуражка кигәненә генә 30 тирәләре булыр. Куллары кесәдә. Әлегә сәбәп булмаса да, Хәлилгә моңсу булып китте. Кибет хуҗасы сез буласызмы? Әйе. Хәлил күзлеген салып өстәлгә куйды һәм ни өчендер үзенең исемен, фамилиясын атады. Сез кем буласыз? Ни имеш? Сатып алучылар булсагыз, залга рәхим итегез. Безне түбәгез дип белерсез. Хезмәт хакы алырга килдек, иптәш Нигъмәтуллин. Хәлил дөнья күргән заманында милициядә шиләнгән кеше, бугазына кылчык кадалгандай булса да кыйлып төшмәде. Монда ниндидер аңлашылмаучылык килеп чыккан. Сез мине кем беләндер бутыйсыз дип уйлыйм. Мин бер кемне кирәкле сүзне таба алмый интекте, ялламадым дип әйтмәкче иде, ошатмады. Ярдәмгә чакырмадым.
Фирмам яңа ешіп килә, бар байлығым бір кибет, шуңар түбәгә мохтажлыгым юк. Үзем милициядә эшләгән кеше, милиция сүзен әйткәч, курку үкенү галәмәте көтеп, егетләргә карап алды, бер нинди үзгәреш күрмәгәч, төксе генә дәвам итте. Кирәк булсагыз, эзләп табармын. Адресыгызны калдырыгыз. Хушыгыз, вакытым юк. Берсе Хәлилнең каршысына, икесе ике якка баскан егетләр чыгып китәргә ашыкмадылар. Ясалма кешеләрдәй хуҗа монологының мәгънәсенә төшенмичә тыңлап тордылар һәм вакытым юк сүзеннән соң совет киноларындагы фашистлар кебек аякларын киңрәк айырып куеп, туфлиләрен идәнгә батырдылар. Кибет хуҗасы уң якта басып торганының эре тешләре ыржаеп торуга, кулакларының берсендә түгәрәк алка булуга игътибар итеп алды. Уртадагысы кесәсендәге кулы белән нидер капшап алгандай булды. Бүлмәдә чебен очкан тавыш ишетелерлек тынлык урнашты. Хәлил авырлык килгәндә дошманыңның күз карашын тотарга тырышырга, шунда аңардан намус, кешелеклелек шаткылары уянырга мөмкин дигән уйдырманы каядыр ишеткән иде. Бүлмә хуҗасы шул хакыйкатьне сынап карарга булды. Егетләрнең күзләре гаҗәеп үзенчәлекле. Уң яктагысыныкы нәкъ туң судак балыгыныкы төсле хәрәкәтсез, төссез, мәгънәсез, икенчесенең бакыр акча төсле күзләренә явыз үгезнекедәй кызыл йөгергән. Уртада аның өстәле каршында басып торганының күрү әгъзасының төсен билгеләве кыен. Оясыннан чыгардай булып, гел хәрәкәттә, як-якка гына түгел, астан өскә йөреп тора. Гыйфритнең, җиннең күзләре булса, нәкъ шундый булулары мөмкин дигән уй Хәлилнең миен тырнап үтте. Соңрак кына ул егетләрнең наркотиклар белән шаяруларын, күзләренең төсмерен, мәгънәсен шул зәхмәт үзгәрткәнне аңлады. Абзый, кибетеңне беркем таламый, ут төртми, үзеңне борчучы юк. Каян килә дип беләсең инде шундый тынычлыкны? Чөнки синең түбәң без икәнне беләләр. Хәлил чакырылмаган кунакларны куркытырга теләгәндәй телефонга тотынмакчы иде. Күн фуражка кигәне кулын һавада ук тотып алып, каты итеп кысты. Һәм хуҗаны урындыгына төртеп утыртты. Берсе ишекне келәгә элде. Сүз абзыкай, хезмәт хакының күпме булуы хакында гына булырга мөмкин. Хәлегезгә кирип, артык күп алмаячакбыз. Хәлилнең мескен тавышы ишетелде. Сезгә күпме кирәксең? Безгә артык бер тиенең кирәкми. Өчәү сиңа хезмәт итәбез. Һәр кайсыбызга 10 меңнән азрак түләмәссең инде. Кибет 2 ай эшли. Димәк, хәзер безгә ни бары 60 мең акча кирәк. Мин мондый сумманы түләргә әзер түгел. Киремем әлегә бик аз. Безне кирем чыгым мәсьәләләре кызыксындырмый. Сейфыңны аш. Кассаларда күпме акча бар. Җыеп кил. Хәлил залга чыкты. Хәер, үзен генә җибәрмәделәр, икесе җан сакчылардай аңа ияреп чыктылар. Кассалардан акчаны алганны күзәтеп тордылар. Ни бары 35 мең акча җыелган икән. Өлкәне акчаларны алып түш кисәсенә шудыртты. 3 көннән соң янә кирербез. Бүгенгедәй хурлыкка калмассыз дип уйлыйм. Бөтен вөҗүден биләгән калтыравын баса алмый интеккән, кырыс дөньяга үпкәләргәме, рәнҗергәме икәнне аңламый катып калган Хәлил җавап биргәнче, егетләр чыгып та киттеләр. Вәгъдәләрендә тордылар салым җыючылар. Арзан ширкәте хуҗасы бу юлы чакырылмаган кунакларны әзерләнеп көтте. Күрше бүлмәгә Сәйиттә эшләүче 4 таза ирне утыртты. Түбә килеп керүгә, килешелгән ым буенча тегеләр дә бүлмәгә кирип бөялдылар. Кечкенә генә кабинетта утырытыгыз булып китте. Хәлил талаучылар үрнәгендә уң кулын кесәсенә тыгып, өстәл башында тәкәббер генә йөренеп алды. Күн фуражкасы хәлне бик тиз бәяләде. Сугышны кабул итмичә, егетләрен алып чыгып китте. Сахманов яугирләренә Хәлил рәхмәтен кызганмыйча акчага күчереп әйтте. Хәлилнең хәйләкәр җиңүче кыяфәте белән йөренеп алуы иртәрәк булган икән. Шул ук төнне билгесез бәндәләр аның 2 кибетче хатынын кыйнадылар. 2 зур тәрәзәсен таш белән ваттылар. Башка кибетчеләре эшкә чыгудан баш тарттылар һәм өстәмә түләү исәбенә генә урыннарына басарга ризалык бирделәр.
Хәлил хәлләрне ярым подвалга урнашкан бүлмәчегендә эзләп табып, участок милиционерына җиткерде. Капитан дәрәҗәсендәге яшь булуына карамастан башын чәчләре ятим иткән, маңгае белән борыны гел тирләп торган таза бәдәнле адәм мәсьәләне күтәрүгә берничә сорау бирде. Кибеткә хуҗа булуыгызга, кемнән сатып алуыгызга кәгазьләрне күрсәтегез. Так, лицензиягыз кая? Так, ни өчен миңа чипы булганчы ук шалтыратмадыгыз? Ул хакта уйламадым да, үз кибетем, эшлим, сатам, алам, диде Хәлил, ник милициягә килүенә үкенә үк башлап. Менә безнең халык шундый шул. Башына таякның калын башы төшкәч, авырлык килгәч кенә милицияне исенә төшерә. Янәсе ярдәм итсен, эше шул. Ә инде шатлыгында, ягъни мәсәлән, авызы балда майда йөзгәндә, ник кенә тәртип саклаучыларны кирәксенсен? Капитан Хәлил Газиз улына бик озаклап, тәмләп, ашыкмыйча вәгазь укыды. Кая кабалансын, эш сәгате бара ич. Хәлил пырдымсызланып, үзен борчыган гамәлне куерта башлады. Мәсьәләгә якынрак килик әле, иптәш капитан. Мине талаучылар һәм кибетче хатыннарны кыйнаучылар, тәрәзәләрне ватучылар бер үк кешеләр булырга тиеш. Шуларны бераз тәртипкә чакырып өркетеп аласы иде. Ни өчен сез аларны талаучылар дисез? Нәрсәгезне көчләп алдылар? Акча бирергә мәҗбүр иттеләр. Үз кулыгыз белән биргәнсез ич дип, ашыкламыш кертте капитан урындыкка җайлап утырып. Шигәңә пистолет терәп таләп иткәч кая барасың? Шул бандитларны табып хөкемгә тартасы иде, диде Хәлил, үз сүзенә үзе ышанмыйча тәкрарлап. Сез аларны кем икәнен беләсезме? Акча чыгарып биргәндә паспорт мәгълүматларын язып алдыгызмы? Бернинди документларын күрсәтмәделәр. Без сезнең түбә, шуның өчен безгә хезмәт хакы түләргә тиешсез, диделәр. Вәссәлам. Капитан урыныннан күтәрелеп, бөркет канатларын җәйгәндәй, кулларын як-якка күтәрде. Үзегез гаепле. Җил эзләү милиция эше түгел. Бигайбә әфәндем. Кстати, сезнең яңа кибет әле юылмаган. Аны әйбәтләп билгеләп үтмәсәң, тышканнар оялаша ди. Хәлилнең җавабын көтеп тормастан сәгатенә карап алды да нәтиҗә ясады. Кыскача гына җыелып алуны сузарга ярамый. Бүген өлгерә алмыйсыз, иртәгә әйбәт булыр. Сәгать кичке 6-ларга. Өстәлегез мул булсын, хорлыкка калмагыз, 8ләп кеше булырбыз. Бүлек мөдирен әйтермен, тик ул килмәс. Салырга яратмый. Орынбасарлар рәсми булмаган очрашуларны бик хуплыйлар. ГАИ, налог инспекциясе вәкилләрен чакырмыйча ярамас. Барысы да сезгә кирәкле кешеләр дип, төгәлли сүзен капитан иренен шалшайтып. Язның бер көне ел туйдыра дигәннәр дип, сүзенең ышына чыкканын белдереп, участок хуҗасы кулында биреп тормыйча, ботинкаларын шакышыкы китереп, кунакны озату ягын карады. Уйланып торырга вакыт калмаган иде. Хәлил Фирая ханымны хуҗалык эшләре буенча ярдәмчесе, ерак туганы Сәләхи Җиһаншинны чакырып, тиешле күрсәтмәләрен бирде. Билгеләнгән вакытта төгәллек үрнәге күрсәтеп, кунаклар шау-гөр килеп, исәп-хисап ясау бүлмәсенә кирип тулдылар. Кунакларны ишек янында аягүрә басып каршы алган Хәлилнең кулын кысып, өстәл янындагы урындыкларга чүмәштеләр. Кунакларны мәҗлескә алып килгән капитан үзен хуҗа итеп сизеп, башлап сүзне үзе әйтте. Җәмәгать, дуслар, иптәшләр, халык бер күрешү, үзе бер гомер ди. Менә безгә дә авыр, катлаулы һәм рәхмәтсез эшебездән соң очрашып, ял итеп алырга форсат чыкты. Бу очрашуны кибетебез хуҗасы Хәлил әфәнде оештырды. Аның уңышларына, исәнлегенә берне күтәреп, капкалап алыйк әле. Шул гомуми керештән соң шактый әгълә өстәл әзерләгән зат онытылды. Китте үзләренең эшләре, сөяркәләре, сәясәт турында берсен-берсе бүлдерә-бүлдерә сөйләшү. Коллегалар, чабыш атларының заманасы узып, эш атларына ихтыяҗ туу көннәре килеп җитә кебек. Безне дә бәяләрләр әле, диде җирән чәчле майор Хәлилгә күз кысып. Бу аның бирдә утырганын искә төшергән бердән-бер кинә булды. Нигъмәтуллин бер төркем этләр тарафыннан пышмакка куып кертелгән җанвар кебек, күзләрен ялтыратып,
кунакларны өйрәнеп утырды. Араларында участок хуҗасыннан башка тагын бер танышы бар икән. Аны таныгач, йөрәге электр агымына тоташкандай жу итеп китте. Шәншеп алды. Арада бер ни булмагандай аны талап киткән 3 егетнең берсе туң балык күзлесе утыра иде. Димәк, алар кешесе. Акча җыю рәсмиләштерелгән. Хукук әгъзалары урамнан теләсә кемне үзләре белән ияртеп алып кермиләр. Баскынчы үзен иркен тота, берни булмагандай сүзгә катнашып китә, шәрабка кагылмаса да, төрле ризыкларга үрелеп, күп итеп тәмләп ашый. Күрәсең, бу брамат исерек хуҗаларын өйләренә таратырга тиештер. Эчми утыра. Минем якка карамый, әллә тавыш күтәрәсе инде арагызда бур утыра дип, файдасы булмас, көләрләр генә. Бер тишеккә йөргәннәре күренеп тора. Кунаклар шактый утырдылар, белгән мәзәкләрен сөйләп, өстәлдәге нигъмәтләрне кырыткач, иртәгә эшкә дип авыр гына таралыштылар. Туң күзле егет саубуллашмый гына иртәрәк чыгып китте. Шул көннән алып Хәлил берәүдән дә яклау булмасын, әшәке дөнья белән бер үзенә көрәшергә туры киләсен аңлады. Җиңүчеләр күп була, җиңелүче бер үзе кала диләр. Хак икән. Участок милиционеры Хәлил янына үзенә кирәккәндә кирип йөри торган булды. Әмма кибетне яклау, саклау мәсьәләләрендә бер тиенлек файдасы тимәде. Матур гына айлы кичне Хәлил бүлмәсенә өстенә авыл фуфайкасы кебегрәк сырган нәрсә кигән озын буйлы, ябы-гарык йөзле ир килеп керде. Сез Хәлил Нигъматуллин буласызмы? Нәкъ үзе, өстенә бастыгыз. Мин Рафаэль Габитов, Рафка кушаматлы кеше булам. Тыңлыйм сезне, ни имеш? Ир нәрсәдән башларга белмим дигәндәй аякларын кымшатып алды. Йомыш юк, сүз бар. Сез беләсездер инде, һәр район берничә зонага бүленгән. Һәр зонаның хуҗалары, абруйлары бар. Так, сезнең кибет мин җитәкчелек иткән зонага керә. Ә безгә үзебезнең җиргә башкаларны кертмәс өчен ярдәм кирәк. Шул исәптән сездән дә. Хәлил урыныннан сикереп торганын сизми калды. Мине талап, ыштансыз калдырып чыгып киттеләр инде. Нинди уятсызлык бу тагын? Каберегездә тигәнәк үссен дип, җан фәрманга кычкыра ук башлады. Ябык чырайлы ир Хәлилне бүлдерде. Гафу итегез. Минем сезгә беренче кирүем. Сезне кем талагандыр, анысы миңа билгесез. Мин төрмәдән чыктым гына. Элегрәк мине талаган адәмнәр, без сезнең түбә диделәр. Сез идән буласызмы инде? Эшкә тартылган яңаклы кунак шамакай кебек чырайын сытты, һәм кемнеңдер сүзләрен кабатлаган робот төсле үзенекен тәкрарлады. Сүзне озакка азайтмыйк. Нинди түбәгә салым түләгәнсез, анысы сезнең эш. Кибетегез без контрольдә тоткан микрорайонда урнашкан. Димәк, сез безгә бурычлы. Әлегә акча-мазар сорамыйбыз. Хәлегезне аңлыйбыз. Азрак аякка басыгыз. Сез 2 кеше безне эшкә генә алыгыз. Минем штат тулы, буш урын юк. Ир шандыр йөзенә салкын елмаю чыгарды. Күз алмасын уңга-сулга йөртеп, җитди итеп әйтеп куйды. Мине аңламадыгыз. Сүз безнең 2 кешегә хезмәт хакы түләп тору хакында гына бара. Аларны кибетегездә аена бер тапкыр акча алырга килгәндә генә күрерсез. 8-10 меңнән ким булмасын инде айлык керемнәре. Прожиточный минимум. Андый мөмкинлегем юк, дип Хәлил урыныннан торып, ишеккә таба берничә адым ясаган иде, шакырылмаган кунак кискен хәрәкәт ясап, бүлмә хуҗасын кәнәфинә төртеп утыртты. Галстугыннан алып, аска тартты. Хәлил шак кына борынын өстәл белән күрешүдән саклап калды. Шул арада озын бармаклар муенны капшады. Хәлил ышкынырга тырышып тыпыршына, талпына башлады. Аш яңаклы ирнең куллары ифрат көчле булып чыкты. Хәлил ыңгыраша, иреннәреннән күбекләр килә башлагач кына муенны ышкындырды. Вакытны әрәм итмик. Без эш кешеләре бит. Хәлилгә тавыш әллә каян, ерактан, һаваданмы, җир астыннанмы килгәндәй тоелды. Әйе шул, ни өчен әле ул вакытны әрәм итеп тора? Килсеннәр, диде Хәлил, муенын куллары белән капшап, көч-хәл белән урыныннан торып. Ул исенә килеп, як-ягына каранган арада аш яңактан җилләр искән. Ялтыравык өстәл өстендә эшкә алуны сорап язылган 2 гариза гына калган иде.
Күзләренә аждаһадай күренгән кәгазьләрне әүвәл йыртып ташларга ниятләп кулына алды. Әмма тормыш тәҗрибәсе, табигый тоемы аңа үзен башкачарак тотарга киңәш итте. Вакытында поса бел, поссаң торып баса бел икән шул үз мөстәкыйль эшеңдә. Шул мизгелдә ул аш яңакның көчле бармакларын муен бизләрендә тойгандай булды һәм гаризаларга эшкә кабул итәргә дигән имзалар салды. Икенче көнне ишекне кайрып ачып, теге көнне мәҗлестә утырган туң күзле егет килеп керде. Хәлләр ничек? Кибетебезне юу җыелышы матур узды, не подкачал. Аллага шөкер. Кабатларга кирәкме дигән булды Хәлил үзенчә шаяртканда итеп. Минем исемем Артур, фамилиям Хузиханов булыр. Артур кулында машина ачкычларын уйната-уйната, күптән түгел Хәлилнең шак кына газиз җанын алмаган кәнәфигә өстәл янына барып утырды. Анысы да кирәк булыр киләчәктә. Кунак ашы кара каршы дигәндәй, мин сезгә кредитка акча, шактый зур сумма алып бирә алам. Берничә айга. Проценты шактый булыр, алдан әйтәм. Кибеткә азык-төлек алырга акча җиткерә алмый интеккән Хәлил, батып барганда саламга ябышкан кешедәй бу тәкъдимне күтәреп алды. Процентын түләр, аңа бүген акча кирәк. Бик күп уйышмалардан кыйммәтле кәгазьләр алган иде. Шуннан акча килә башлар, тәвәккәлләдек. Мин риза. Күпмеләп кирәк булыр? 2,5 миллион тирәсе. Менә шул кәгазьләргә кул куйыгыз да, иртәгә сезгә акча алып килермен. Хәлил алдында яткан кәгазьләрне игътибар белән өйрәнгән, кат-кат тикшергән булды. Икенче көнне шуннан да сәер күзле егет сары портфелендә 500 мең акча алып килеп, арзан ширкәте хуҗасының сейфына бушатты. 2 ай шамасы Хәлил кайгы-хәсрәт белмичә, кыйммәтле ризыклар алуда үзен шикләмичә яшәп алды. Көтмәгәндә, вакыт узгач, Артур телефоннан үзе турында хәбәр салды. Кредитны 100 меңләп булса да түли башларга боерды. Хәлил хисапчыларына керемне санап чыгарырга кушты, нибары 90 меңләп акча табылды. Хуҗа кыйммәтле кәгазьләрдән килгән табышны тикшереп карарга ниятләп, Фирая Саматованы дәшеп алды. Кулакларына, бармакларына, муенына күп санлы алтын бизәкләр таккан Фирая үбешергә кергәндәй иреннәрен ялый-ялый Хәлил утырган өстәл янына килеп басты. Хәлил Фираяны олы балык каптырган балыкчы мисле тулы йөзенә шатлык җәеп урыныннан торып каршы алды. Дөресен әйтәм, Фирая ханым, сине күргәч яшисем килә. Рәхмәт, диде Симатова бүлмә хуҗасы кебек үк җәелеп китмичә, үзе ирексездән шын хәлләрне белгәч, яшисен килер микән? Мин әйтәсе хәбәрне ничек кабул итәр? Инфаркт мазар була күрмәсен. Юктыр, шуртымда булмас бу ит шүмәләсенә дип уйлап куйды. Игътибар белән тыңлыйм сезне, Хәлил Газизович, диде ханым, биленең сыгылмалыгын күрсәтә. Шефның һаман аңа битараф булмавын, әмма дөнья мәшәкатьләре аркасында гына аңа бәйләнмичә тыелып торуын сиземли иде. Хәлил аңа сокланып карап алды. Хатын-кыз дәртен матур кием астында яшерә икән дигән уй башыннан узды. Тик ширкәте белеп барганда, гыйшык-мыйшык уйны борчымы икән иратны. Урам шпанасы бәйләнгән генә җитмәгән, инде кредиторлар борчый башлады дип, кыяфәтенә борчулы, уйшан төсмер бирергә тырышып башлады сүзен Хәлил. Сезгә Сакманов кебек иң беренче чиратта беркемне якын китермәслек көчле охрана алырга кирәк иде. Акча жәлләдегезме шунда? Мин әйтеп карадым, кирәкми, үзем милиционер дидегез. Тәнкыйтьне бетермәгән Хәлил Фираяны бүлдерде. Гафу итегез. Мин сезне акыл сату өчен чакырмадым. Кыйммәтле кәгазьләрнең барысы да сезнең исемдә. Шуларны тикшереп карыйсы иде. Күпмеләп җыелган икән? Юкса мин муеннан бурычка кирип баттым. Сибәр ханым күзгә күренеп агарына башлады. Гәүдәсе кичерәеп калгандай булды. Хәлил генә ханымның үз-үзен тотышында үзгәрешне сизмәде. Мин сезнең каршыда гаепле, Хәлил Газизович. Әйтергә куркып йөридем. Хит асыгыз, хит кисегез, теләсә нишләтегез. Мин барлык кыйммәтле кәгазьләрне урлаттым. Бүлмәдә кабер тынлыгы урнашты. Әлбәттә, Хәлил ханымның сүзләрен җитдигә алмады. Мин үзем юморны яратам, Фирая ханым. Сезнең юмор бик усал, чорный диләр мәле булып чыкты. Алай ук кирәкмәс иде. Шаярта торган эш түгел. Ханым кулларын кая куярга белмичә, хуҗасының күзенә карарга куркып,
Юк, мин шаяртмыйм дип кенә әйтә алды. Явыз, шаярту минем жанр түгел. Без балашага булмыйк, җитди кешеләр. Сез нәрсә белән уйнаганыгызны аңлап җитәсезме? Минем бөтен өметем, киләчәгем, язмышым шул кәгазьләрдә. 2 миллион акчамны шуларга тыкканымны сез беләсез, диде Хәлил әле һаман шаяртуга, үзе белән уйнауга өметләнеп. Ул кәгазьләр миндә юк, диде ханым кискен итеп. Кызганыч, сезнең хәлегезне аңлыйм. Хәлил ярсып урыныннан сикереп торды. Син дә шундый карак һәм алдакчы булып чыктыңмыни, иптәш Симатова? Мин бит сиңа үземә ышангандай ышана, хәтта табына идем. Әтинең әйткәне дөрес булган икән. Кыен вакытта су белән хатын кызга таянма дигәне. Суда чайкалган вак йомышка хәленә калдырдың мине. Хәлил янә урынына утырып, әүвәл 2 кулы белән башын, аннан уңы белән йөрәген тотып, ни өчен мин сезгә, синнән сезгә күчеп, урам хатынына шулай ышандым икән? Мәхәббәтем көчле булгандыр. Шайтан Симатовага яздыр, налогы азрак булыр дип кытыртып торды. Яндым, биттем, тулы банкротлыкка чыктым. Ник теге вакытта бу әшәке явыз алдакчы дөньяны ташлап китмәдем икән? Мин дивана, дөньяны, кешеләрне бөтенләй танымыйм икән. Ничек инде шундый пычрак хатынга гашыйк була, ышана алганмын. Шул кирәк миңа. Рәтле башы кеше булсагыз, сезне Сахманов кылмак җиңеллеге белән элекке кешегездән азат итмәс иде. Хәлил кызышкан саен Фирая тынычлана барды. Кыйммәтле кәгазьләрне ифрат ышанычлы җиргә яшереп куйган Симатова Хәлил Газизовичның мондый хәбәрне авыр кабул итәсен сизенсә дә, булай ук бәргәләнер дип күз алдына китерә алмаган иде. Сыер туйганчы шәйнәп төкергән чүпрәк хәленә кергән ирне кызганып куйды. Бәлки, аларның бер өлешен генә урлатасы булгандыр. Әмма хәзер соң инде, урланган, беткән. Мин аларны берничә көн сейфта тоттым. Аннан өйгә алып кайтып яшерергә уйладым. Кич автобуска утырганда кеше күп иде. Берничә адәм китереп кыстылар да, берсе кулымдагы сумочкамны тартып алды. Мин чираттан чыгып, як-якка каранган кычкырырга җыенган арада көтеп торган машинага утырып китеп бардылар. Паразит, Ходай Тәгалә аңа җәзасын бирер әле. Хәлил аның әкиятен тыңламый иде. Боз хәленә кергән төссез күзләрен пычмакка текәп, мәет төсле оппак булып утыра бирде. Үзем дә бик борчылдым. Сезгә әйтергә, күренергә куркып йөрдем дип, ханым такылдавын белде. Әйтерсеңлә, кашып яткан урыннарыннан әлеге кәгазьләр аңа көч биреп, дәртләндереп торалар. Хәзер үк чыгып китегез. Иртәгә кәгазьләрне миңа алып килегез. Милициягә җиткерәм. Өегездә обыск ясатам. Ханым тык-тык атлап чыгып, кадрлар бүлегендә эштән азат итегез дигән гаризасын калдырып кайтып китте. Ул үзенең, иренең һәм балаларының киләчәк тормышын нигездә уңышлы хәл иткән иде. Нишлисең бит, берәү үлми, икенче көн күрми. Хәлил шул вакыйгалардан соң 3 көн ширкәтендә күренмәде. Кайгыдан эчеп яткан диделәр. Картайган, таушалган килеш бүлмәсендә күренүгә артыннан ук 2 егет измә-из басып диярлек килеп керделәр. Әлбәттә, хуҗа алардан былай гына котылып булмасын сиземли, әмма шулай ук булыр дип уйламаган иде. Урамда бозлы яңгырлы карлы көз тора. Безнең якта була торган һаваның иң әшәке вакыты. Хәлилнең күңеле дә нәкъ шундый иде. Кергәннәрнең берсе бурычка акча биргән егет, икенчесен тар маңгайлы, боксер муенлысын, куркыныч карашлы типсә тимер үзәрдәен Нигъматуллин беренче күрә. Монысы киллер булырга охшый дип уйлап алды хуҗа. Хәлләр, кәйфләр ничек, Хәлил әфәнде, диде көр тавыш белән элеккеге танышы. Без ашыгыбрак кермәдекме? Эштә күренми башлады дип куркытканнар иде. Абзыкай чит илгә ышкынмасын дип курыктык. Сездән ышкынырсың, диде Хәлил, таяныш эзләгәндә як-ягына каранып. Дөрес уйлыйсың, диде киянтә җилкәлесе Хәлилгә таныш булмаганы. Буларны артларына тибеп куып чыгарсаң шәп булыр иде, мәгәр андый көчне каян аласың? Кесәләрендә корал барлыгы сизелеп тора. Үзен Артур Хузиханов дип тәкъдим иткәне ипләп кенә урындыкка урнашкач, сүзен дәвам иттерде. Мин үзем сезне борчымаска да риза, тик кредит акчасы минеке түгел, шәхси банкныкы. Мине кысалар. Без бит ярты елга килешкән идек. Әле 3 ай гына узды. Хатын-кыз булмый инде, сүздә торыйк дигән сүзләрне Хәлил үзеннән кысып чыгара алды.
Хатын-кыз турында аларның үзләренә генә хас серләрен белгән ирләрне җенем сөйми. Шуңа да без бу халыкны тынычта калдырып проблемабызга якынрак килик. Без сезнең ярдәмчеләр ничек итеп бурычны түләү турында уйланыйк дип өстәде Артур, теләктәшче кебек кыланып. Шул мәлдә телефон үзе хакында хәбәр бирде. Хәлил нишләргә дигән сыманрак Артурга карады. Тегесе белән сөйләшергә рөхсәт бирде. Арзан ширкәте өчен апельсин, мандарин, лимон килгән икән. Шуларны алдан түләп алырга кирәк. Чирей башлаячаклар диделәр. Мин алардан баш тартам. Мөмкин түгел. Түләргә акчам юк, дип тавышны күтәрде һәм үзен-үзе белештермичә өстәп куйды. Бүлмәдә акча сыгырга килгән явызлар утыра. Алар белән ни кылырга белешмичә аптырап торам. Артур дигәне урыныннан сикереп торды. Без хәзер явызлар булдыкмы инде? Ит яхшылык, көт начарлык, синең абзыкай нервларың бер тиенгә ярамый икән. Ширпләре бушаган дип, озак кына авызыннан кош очырды һәм нәтиҗә ясады. Акчаң юк икән, без синең хәлгә кереп, бурычны әйберләтә алырга риза, диде ул иптәшенә күз кысып. Нәрсә инде әйберләтә? Сезнең Хәлил иптәш 3 машинагыз бар. Икесе чит илдә эшләнгән, коттеджга торырлык бакчагыз, кибетегез һәм ниһаять квартирагыз бар. Шуларны аукционга куйсак, бурычыгызны түләргә җитә яза. Калганын бурычка алып түләрсез. Хәлле дусларыгыз җитәрлек. Мин кайда яшим була дияннары, диде Хәлил тотлыга. Сездән бурычны түләтү безнең эш булса, соңыннан кая торуыгыз турында кайгырту безнең вазифага керми. Нәкъ шулай, бурыч түләү уен-муеныш түгел дип, өстәде агылыйга тагылый булып килгән икенчесе киллерга охшаганы. Кинәт Хәлил Газиз улы белән көтелмәгән хәл булды. Ул нәрсә турында сүз барганны аңламас хәлгә килде. Әллә каян кемгәдер янаулар ишетелә, кемдер аны шап иттереп арты белән идәнгә утырта, яңагын шәбәкли, аңа барыбер. Нәрсә сөйләгәнен белештермичә, мин бәхетле, миннән бәхетлерәк энем бар иде, 5 яшендә суга батып үлде дип сөйләнгәндә, егетләр аны кибеттән алып чыгып, гәүдәсе су тутырылган ясалма капшык хәленә килгән Хәлилне машинага утырталар. Аннан аны ниндидер таш идәнле подвалга ташладылар. Кулларыннан, аякларыннан тотып, беләгенә, арт ягына уколлар кададылар. Аңа бик рәхәт, тыныч һәм шул ук вакытта бик күңелле булып китте. Шуннан аңа ниндидер кәгазьләр бирделәр, кул куярга куштылар, кул тамгасын салгач, чыгарып җибәрергә вәгъдә иттеләр. Хәлил талчыгып йокыга китте. Яңа байның мөстәкыйльлеккә чыгуы шуның белән тәмамланды. Дөрес булса, Хәлилне аннан Сахманов егетләре йолып алып, кайсыдыр хастаханәгә урнаштырган дигән хәбәр генә һавада яшәде.